Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Автобусы юыну бүлмәсенә әйләнде. Тукай районы волонтерлары тәгәрмәчле мунча ясаганнар. 300 квадрат метрдан артык маскировка челтәрләре, өй тушонкасы һәм башкалар Кират волонтерлык үзәге активистлары чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Бүген Тукай районына эш визиты белән Татарстан Республикасы сәнәгать һәм сәүдә министры килде. Олег Коробченко хисап сессиясында катнашты. Анда Тукай районы һәм Шилнә авыл җирлеге башлыклары узган елда башкарылган эшләр, 2024 елга планнар һәм башка күп нәрсәләр турында сөйләделәр. Тукай районы шәхси торакны файдалануга тапшыру буенча лидерларның берсе булып тора. Чагыштыру өчен узган ел 1000 йорт төзелгән. Әмма шул ук вакытта бу сарае, стадион, футбол манежы, балалар сәнгать мәктәбе кебек социаль мөһим объектлар юк. Бу хакта Тукай районы башлыгы үз докладында хәбәр итте. Ощущается потребность в объектах социально-культурного назначения, о чем свидетельствует многочисленное обращение жителей. К сожалению, уже второй год нас не включает в программу капремонт сельских домов культуры. 2023 елда чиста су программасы буенча торак һәм шәһәр мохите милли проекты буенча су үткәргеч төзелгән. Аны Белаус һәм Биклән ягына тарталар. Тукай районының төньяк көнчыгыш өлешендә яшәүчеләрне эчә торган су һәм яхшы басым белән тәэмин итү планлаштырыла. Планируется подключить к водоснабжению населенные пункты Большая Шильна, Малая Шильна или Бухтина. В конце 2023 года, после завершения первого этапа водовода высокого давления до населенного пункта Малая Шильна, вода питьевого качества подана в деревню. Сәнәгать һәм сәүдә министры билгеләп үткәнчә, Татарстан Россиянең терәк төбәкләренең берсе. Республикада милли проектлар актив гамәлгә ашырыла. 2023 елда гына да 770 объектта масштаблы эшләр башкарылган. За последние 6 лет в городах и районах республики были построены и капитально отремонтированы около 1000 объектов здравоохранения. Большое внимание уделяется развитию первичного звена. В рамках нацпроекта здравоохранения капитально отремонтирована амбулатория в поселке Татарстан, и жители могут получить широкий набор медицинских услуг. Бухтина авылында фельдшер-акушерлык пункты төзелгән. Татарстанда медицина кадрлары белән тәэмин ителеш гомумән Россия буенча булганнан югарырак дип билгеләп үттеләр отчет сессия барышында. Моннан тыш Тукай районында башка мөһим социаль объектлар ремонтланган һәм төзелгән. Алар арасында мәктәпләр, балалар бакчалары һәм башка күп нәрсәләр бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Махсус хәрби операция зонасына техника гына җибәрелми. Тукай районы волонтерлары тәгәрмәчле мунча ясаганнар. Бу элекеге автобус аны яңартканнар. Хәзер хәрбиләр юына алачак. Тиздән аны сугышчыларга алып китәчәкләр. Бу хакта алдагы минутларда җинтекләп сөйләрбез. Ташылы меш, су 80 литр менә и 200 литр урамда салкын су. Әйтергә кирәк. Үзебезгә ошады. Егетләргә дә шур дип уйлыйм. Иштә барысы да чын мунча кебек, монда ташлар белән миш, имән, каен себеркеләре һәм башка күп нәрсәләр бар. Волонтерлар әйтүенчә, тәмле ис булсын өчен эче ылыслауычлардан ясалган. Мунча ГАЗ-66 автобусы базасында төзелгән, ул җылытылган һәм вагонка белән ташланган. Мунчаның үзен җылытып, урындыкларын алып, бу автобусны җылытып, мунча ясап, мишин ясап, двигатель ясап, менә шушы яхшы хәлгә китердек. Безнең солдатларга ярдәм итсен дип, ярдәм булсын дип эшлибез. Модернизацияләү өчен 2 ай вакыт кирәк. Бу автобусны узган елның 1 декабрендә сатып алалар. Ул 2 зонага бүленгән. Моннан тыш волонтерлар хәрбиләргә даими рәвештә коры аш һәм чәй җибәрәләр. Мы ездим раз в месяц, этот суп готовят у нас девчонки-волонтеры, бабушки делают борщ. Это сушеный борщ, сушат. Ребята там его заваривают и как бы питаются такой пищей, домашней едой. Теплота домашняя, как говорится, и вот такой же чай травяной. Мы им бойцам отвозим такой чай, как бы тепло от дома постоянно. Бүген борщның тәмен республиканың сәнәгать һәм сәүдә министры да бәяләде. Сухой в пакетике, когда уже приготовили на свой, вот такой получается. Да, попробуй. Отлично. Попробуй чуть ложечку, чуть-чуть. Давай.
Олег Коробченко билгелеп үткәнчә, Татарстан халкының ярдәме хәрбиләрнең рухын күтәрә. Вообще вот наша забота о наших бойцах на СВО, она там чувствуется. А когда приезжает поддержка земляки, когда приезжает глава, когда он говорит, что ребята, за вами вся республика, за вами все районы. Это, знаете, оно подбадривает. Тугай районы волонтерлары киләчәктә дә хәрби хезмәткәрләргә ярдәм күрсәтергә планлаштыра. Активистлар әйтүенчә, солдатларның бар нәрсәләре дә бар, ләкин бу өстәмә ярдәм булачак, ә ул артык булмый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шул ук вакытта Герат волонтерлык үзәгеннән активистлар чиратага гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Хәрбиләр өчен 300 квадрат метрдан артык маскировка шелтәрләре, үй тушенкасы һәм башка күп нәрсәләр әзерләнгән. Толырак хәбәрчебез материалында. Герат волонтер үзәге зур маскировка шелтәрләре җитештерүгә махсуслашкан. Мәсәлән, элекеге шелтәр 150 квадрат метр тәшкил итә. Сугышчылар алары белән палаткалы госпитальне һәм танкларны каплый ала. Моннан тыш волонтерлар башка әйберләр дә җибәрәләр. Отправляем сегодня им печи для обогрева, бензопилы, и шансовый инструмент, там топоры, лопаты, продукты, та гуманитарка, которая была собрана детьми, школами. И, конечно, у нас сегодня вот опять отправка большой сети. Дамир Гәрәев шулай ук Герат волонтерлык үзәге активисты булып тора. Ул сугыш ветераны. Шуңа күрә сугышчыларга ярдәм итәргә карар итә. Ир үй тушенкасы ясый башлаган. Ул 3 төрле ит куллана. Пышы ите, сыер һәм дуңгыз итләре. Киләчәктә кош итеннән дә тушенка ясарга ниятли. Дамир сүзләренчә, ул солдатларның туклануын төрлеләндерергә һәм аларны сөендерергә тели. Бу ясала бер тәүлектән зограк. Потому что менә алам мен сөякле урыннарын, итле урыннарын. Аны кискәлем, моторгына итеп, аннан пешерәм. Монда май юк, бу теге бар бит әле, костный мозг, татарча җилек дип атала. И как бы ул калорийный, высококалорийный и очень шундый тәмле, бик тәмле була. Балалар да читтә калмый, алар солдатларга хатлар язалар. Мәктәп балалары безгә шундый гуманитарный помощь үзләренең куллары белән рәсемнәр ясап җибәрә солдатларга. Без аларны апарып тапшырабыз. Бик зур рәхмәт безнең укучыларыбызга, һәм аларның тәрбиячеләренә, укытучыларына. Алар бик зур эшлиләр безнең солдатлар өчен. Менә җыялар гуманитарный помощь, рәсемнәр ясыйлар, хатлар язалар. Бик зур рәхмәт. Һәрбер хатны безнең солдатлар укыйлар. Аннары күзләрен җылый-җылый безгә рәхмәтләр укыталар. Бергә без көч һәм җиңү һичшиксез безнең кулда булачак ди волонтерлар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. ПАО «Акибанк». Выгодные кредиты на улучшение жилищных условий для семей с детьми. Подробности по телефону 8 800 125 42.